Самокаттар тиз арала популярлык яулана, әмма улар катнашлыгында авариялар да бар. Нинди кагыйдәләргә буйһына был транспорт сараһы? Һаумыгыз, эфирда интервью студияла Гөлсемә Иштанова, программабызның кунагы автоэксперт Хәлим Аюпов. Һаумыгыз. Исәнмегез. Хәлим Гайсович, Россия калаларының тегендә бында ишетелеп кала самокаттарны тыю турысындагы хәбәр. Әле улар нинди дә булса калала тыелганмы әле? Әле қалаларда тыйылған деп әйтмәсенем, әмма ләкин күп қалаларда үзгәрешләр кертелә. Мына зур қалаларда, Санкт-Петербургта, Мәскәүдә һәм тагыла бер нисә қалалар шул симнарга, яки инде электросамокатларга дип әйтәйек, номерлар куела. Дәүләт номеры. Үзләренең номерлары куела. Әмма инде ана шул номерга карап, алар самокатта йөргән кеше yol yürü kağıdahan bozgan mı yok mu? Eğer indi yol yürü kağıdahan bozsa, ana şul tegi arendaga birgen organizasyyalar üzleri ştraf alayalılar. Ana şul elektrosamokatda yürgen kişilerge. Birden ikincisinden bana türlü urunlarda, hazır küp urunlarda, kişiler küp yürgen yerde, ballar küp yürgen yerde, parklarda, anda elektrosamokatlarla yürüge yaramaydigan urunlar көбейді. Hem indi şol urunlarda elektrosamokatlarga parkovkalar işlenmeydi. Tağıla hazır kameralar bik köp. Kameralar aşağı avariya işlep kaskan kişilerdi elektrosamokatta alardılar tabalar. Mana şunday үзгәрешләр бар дип әйтергә кирәк. Әни алар кушымта аша куллана түгелме һәм самокаттар менән? Кушымта аша куллана. Инде хәзерге технологиялар менән аларны табалар. Һәм инде штрафлашалар. Бына һез әйтеп киттегез, самокаттарга парковка куелмай дигән. Димәк, был транспорт сараһы дип әйтүебез дөрес, шулай бит. Үзенең аерым парковка булырга тиеш, үзенең аерым йөри торган юлы булырга тиеш. Әгәр дә ул транспорт сараһы икән. Моны бит әйткәндә безгә хәзер көне бөтен баласагалар каникулда алар электросамокаттала йөри, велосипедтала йөри. Аларды мин бүләр инем мин генә түгел, моны юл йөрү кагыйдәһе буенча алар бүленә 3 төркемгә. Беренче 7 яшькә хәтле, икенчесе 7 яшьтән 14 яшькә хәтле, өченче төркем инде 14 яшьтән олорак. Шуның өчен 7 яшькә хәтле балалар хоть самокатта булсын, хоть электросамокатта, хоть велосипедта булсын, алар йөрергә тиеш шул теге тротуардан гына һәм аларды озатып йөргән кеше булырга тиеш. Оллар булырга тиеш. Оллар булырга тиеш. Бу кагыйдә. Инде 7 яшьтән 14 яшькә хәтле алар олы юлга сыгып йөрергә тиеш түгелләр. Алар йөрергә тиешләр моны велосипед юлыннан, велопешеходный юлдан, я тротуардан шул вакытта гына. Инде 14 яшьтән оллар алар юлда әгәр инде велопешеходный юл булмаһа, яки пешеходный, я тротуарлар мөмкинлек булмаһа йөргәндә, шул вакытта олы юлга сыгып йөри алалар. Әмма ләкин мондала кагыйдәләр бар. Алар йөрергә тиеш уң яктан гына, бер генә рәт, һәм инде алардан алда булырга тиеш ут, артта кызыл ут һәм инде аларның тормозлары булырга тиеш, һәм сигналлары булырга тиеш. Алар йөрергә тиеш, мына автомобильләр 60 чакрымдан артык йөрмәгән юлларда гына. Һәм инде алар теге борылып китәргә тиеш түгел шул юлдар. Әгәр инде яулар сага торган юлга килеп, юлның икенче ягына сыгарга кирәк булса, алар аны этәреп сыгарга тиеш. Әмма бу кагыйдәләр еш кына үтәлмәй. Күп вакыт үтәлмәй. Әле мына безнең республикалылар һәм инде Рәсәйдә дип әйтәйек, күп вакыт рейдлар, моны мин караганым бар, рейдлар вакытында бик күп туктаталар. Моны шул теге доставчиклар йөри бит инде күбе хәзер электросамокат менән. Һәм велосипед менән йөргәннәр дә бик күп. Моны шуның өчен рейдлар үткәрелеп тора һәм аларга профилактика үткәрелә дип әйтергә кирәк. Әмма авариялар бар. Кызганска каршы бындай авариялар турында еш ишетеп торабыз. Я яуләрдә бәрдергәндәр, я үзләре автомобильләргә барып бәрелгәндәр. Бына шундый кагыйдәләрне үтәмәгәндәр, яуаплылык каралганмы ул? Бул инде моны яуаплылык аларга яуләр күк. Әгәр инде ул юл йөрү кагыйдәһен грубый булып, нисә анда 200 сум штраф, авла 500 сумга хәтле штраф аларга каралган. Димәк, бу транспорт сараһын йөртүсенең яулы һәм карайдар. Водитель һәм актуаль. Ул теге аның битне водитель танытмаһы юк.
Ул водитель дип, аны как водитель исәпләп булмай. Һәм аңа шул штрафты водительгә биргән күк штрафты бирә алмайлар, әмма яевләргә бирә торган штрафты бирә алалар. Тизлек буенча һеҙҙең менән һөйләштек, тагы бер аныклап китәйек әле. Күп кенә ҡалаларҙа самокаттарҙың, ҡалаларҙа түгел, гомумән федераль кимәлдә самокаттарҙың тизлеге сикләнде. Тизлеге сикләнде. Әгәр инде алар тротуардан йөрөһә, шул ук вакытта аларның 23 чакрымдан да артык булырга тиеш түгел. Һәм шул ук вакытта алар яевләргә ҡамасаулаһалар, яки йөрүе яевләргә йөрү ауыр булһа, мына тротуарда яевле имеет преимущество дип әйтәйек. Шул теге Сөнки ул яевленең йөрөгән юлы шулай бит. Яевленең йөрөгән юлы әйе. Шул вакытта әгәр инде шул ук электросамокат, шул велосипед алар инде яевлегә ҡамасаулаһалар ныҡлап, алар шул яевленең тизлеге менән генә йөрергә тиеш. Я инде төшөп этәре барырга тиешләр. Һәм инде шул ук вакытта аларның 35 килограммдан да артык булырга тиеш түгел ауырлыгы электросамокаттың. Мына шул вакытта гына алар шул ҡағиҙәләрҙе үтәргә тиешләр. Иҫәпһеҙ һанһыҙ ҡағиҙәләр, Хәлим Ғәсәүич. Ҡайҙан нисек танышырға мөмкин был яңылыҡтар менән? Был мына юл йөрөү китабы яңы сығып тора, үзгәрешләр менән 25-нче йылдағы һәр бер водитель, һәр яевле, шул самокатта йөрөгән кеше әйтә, ул ҡиммәт тормай, 35 сум гына тора. Аны алып, укырға оҙаҡ ваҡыт кәрәкмәй, бер ярты сәғәттә уҡып сығып, һәм инде яңылыҡларҙы, үҙеңә ҡағылған яңылыҡларҙы булһа ла уҡып сыҡҡанда, был бигерәк тә әйбәт булыр инде. Буны һәр бер кеше юл йөрөү ҡағиҙәһен белергә тейеш. Ул теге яевле булһа ла нисек үҙенә ҡараған ҡағиҙә бында яҙылған. Яевлеләргә нисек йөрөргә, электросамокатта нисек йөрөргә, велосипедта нисек йөрөргә, һәм инде автомобилдәргә. Һәм ниндәй ҡағиҙәләргә үҙгәреш керә юл йөрөү ҡағиҙәләренә. Мына бит юл йөрөү ҡағиҙәләренә үҙгәрешләр бик күп тора, кирип тора йыл һайын. Быйыл да мына үҙгәрешләр күп булды дип әйтергә кәрәк. Был инде ОСАГОға ҡағылған үҙгәрешләр булды. Хәҙер автомобилдәрҙе регистрировать иткәндә, яки учетка ҡуйғанда, ОСАГО ҡағыҙа кәрәкмәй. Әммә шул ук ваҡытта, был 1 марттан кирде, был ҡағиҙә, әммә шул ук ваҡытта, был теге ОСАГО ҡағыҙа кәрәкмәй дигәс, ул учетка ҡуйғанда ғына автомобилде кәрәкмәй. Әгәр инде һеҙ юлға сығып йөрөргә булһағыҙ автомобиль, ул ҡағыҙ мотлаҡ кәрәк була, ОСАГО ҡағыҙы. Һәм инде мына әле әҙерәк туҡтатып торҙолар дип әйтергә кәрәк. 1 июньдән кирергә тейеш инде дип ниләр видеокамералар, кемнең ОСАГОһы бар, кемнең ОСАГОһы юҡ икәнен автомобилдә мотлаҡ белергә тейешләр. Һәм инде шулар шул водительгә штрафлар киләсәк. Буны әҙерәк туҡтап торҙа, ул 1 марттан да кәрәгә ине, хәҙер 1 июньдән дип әйтәләр, может шул ваҡытҡа ла кире белгермәҫ дип әйтергә кәрәк. Әммә был мотлаҡ, шулай бит. Был мотлаҡ, әйе, был мотлаҡ. Тағы ниндәй ҡағиҙәләр тураһында иҫләтер инегеҙ? Мына яңылыҡларҙың ҡағиҙәләре, штрафлар бик күп артты бит инде, әле яңы йылдан. Икебеҙ яңылышмаҫбыҙ, шулай бит. Яңы йылдан дип әйтәйек. Анда ла кешеләр күбеһе ул штрафларҙы белмәйҙәр, әле лә белмәйҙәр, ҡайһы берләре миңә шалтыратып теге тиҙлекте арттырған өсөн 20 саҡрымдан 40 саҡрымға хәҙер штраф 750 һум. Мыңа хәтле яңы йылға хәтле ул 500 һум ине. 500 һум 20 көн эсендә түләһәң 50%. Хәҙер бер ай эсендә түләргә була, әммә ләкин 23% кына скидка. Ана шул 750 һумдан. Мына күбеһе шалтыратып һорағаннары бар. Нигә миңә 500 һум килмәгән, нигә 750 һум килгән, нигә мин түләмәйем 250 һум, түләйем 500 һум дип, 525 һум дип. Ҡағиҙәләр уҡығыҙ дип кәңәш итәм. Ҡағиҙәләр уҡығыҙ дип кәңәш итәм. Бик ҙур штрафлар, хәҙер штрафларҙың хаҡы ныҡ артты. Был инде водитель танытмаһынан мәхрүм итеү, ул теге тиҙлекләрҙе арттырғанда 1 йылға хәтле. Һәм инде эсефрүлгә ултырғанларға 45 мең штраф. Һәм инде ул теге 2-нсе, 3-нсе мәртәбәләккә водитель танытмаһа алынған көйөнсә эсеп, аларҙың автомобилдәрен хәҙер конфисковать итәләр. Мына беҙҙең Башкирияла, республикала бик күп шундай хәлләр булды.
Esip икенче өченче тапкыр рульларына утырган. Шул ук вакытта аларды 2 елга хатлы ултыртып та куюлары мөмкин. Җинаяти яуаплылык каралган булган мәле. Бу инде теге мәҗбүри эштә бар. Ну, уголовный эшләр асыла андай хәлләргә. Хәлим Гайсович, каникул башланды. Әйтәгез, ата-сәйдәргә велосипедта йөрү кагыйдәләрен кыскасы әйтеп китәйек әле. Балалар белһендәр, балаларына итләтсеннәр. Бая әйтеп киткәнемсә, балалар 7 яшькә хәтле бит, алар озатып кына йөргә тиеш, 14 яшькә хәтле балаларды йөргәндә ата-сәйләр аңлатырга тиеш, юл йөрү кагыйдәләрен балаларга. Һәм инде бу велосипедка гына калмай, күп ата-сәйләр әле балаларына бит әйбәтләп укып үткәс, авылларда мопедлар алып бирәләр, скутерлар алып бирәләр. Бу инде әгәр аның водитель танытмаһы булмаһа, водитель танытмаһы водитель танытмаһы кирәк. Әгәр инде шунан гына ул укып, юл йөрү кагыйдәһен белеп, шул скутерда, мопедта йөрергә мөмкин. Әлеге вакытта моны күп урыннарда бар. Ата-сәйләр алып бирәләр 13, 14, 15 яшьлек балаларга. Ул 16 яшьтән шулай бит бирелә. Һәм инде алар юл йөрү кагыйдәһен дә белмәй, тизлекте арттыралар. Әле моны күреп торабыз да бит, күп урында автомобиль руле артындала 16 яшьлек, 14, 15 яшьлек балалар, эсе булдырган балалар да бар даже. Моны шуларда гибиде хезмәткәрләре туктата, алар каса, бу вакытта ата-әсәләргә бик зур яуаплылык. Шул ук баланы алар учетка по делам несовершеннолетних коялар, ата-әсәләргә бик зур штрафлар килә, һәм шул ук вакытта шул ук машина яки мопед, скутер, әгәр юл йөрү кагыйдәһен булса, водитель танытмаһы булса, ул ябык стоянкага бикләнеп коела дип әйтергә кирәк. Аны алар өчен дә бик зур штраф түләргә кирәк була. Бер сүз әйткәндә, барлык булган кагыйдәләрне үтәргә кирәк. Шулай бит. Зур рәхмәт сезгә, кәңәшләрегезгә һәм яңалыктарма бүлешкәнегезгә. Хөрмәтле тамашачылар, юл йөрү кагыйдәләрен без автоэксперт Хәлим Айыповтан искә алдык. Игътибарыгызга зур рәхмәт.